Тормыш көрәш, гомер сынау, без бит яшәргә тиеш, кабул итәргә сынауларны. Ничек бар шулай килеш, бирешмәскә, җиңелмәскә, көчле сабыр булырга. Яшә, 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 бер дә туктамыйча, бирешмәскә, җиңелмәскә, көчле сабыр булырга. Яшә, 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 бер дә туктамыйча, яшә. Сандырып санаганда да үзең булып калырга. Күз яшеңне күрсәтмичә, бары алга барырга. Бирешмәскә, җиңелмәскә, көчле сабыр булырга. Яшә, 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 бер дә туктамыйча, бирешмәскә, җиңелмәскә, көчле сабыр булырга. Яшә, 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 бер дә туктамыйча, яшә. Бирешмәскә, җиңелмәскә, көчле сабыр булырга. Яшә, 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 бер дә туктамыйча.